иткән, кемне фаш иткән, кемгә донос язган? Менә донос язган. А может ул донос түгел, сез әйткәнчә, ялган. Сез доносны ялган дип әйтәсез, анда дөресне дә әйтү ярамый бит. Siz başta o dokumentlarını okuyunuz, kim нәрсә әйткән. Ondan әйтерсез кешеләрне доносмы, юкмы? Арест алдыннан әйткәнме? Или кеше ушы үтерелгән кешене кем яклап йөрсен ул заманда? Бераз уйларга кирәк. Нинди заман иде? Юк, мин сезнең үзегезнең шәхси фикерегезне белим дип сорауым иде. Нинди шәхси ничек мин кеше үтерүгә нинди минем фикерем булуы мөмкин? Мин аңлаталмыйм. Юк, мин сезгә аңлаталмыйм. Ул бит истән килгән задание 2,5 кешене утыртырга, 500 под расстрел. Под расстрел бит урамнан алып слесарьны атудан бер мәгънә юк, под расстрел китә затлы кешеләр, эш күрсәткән кешеләр. Менә сезнең әйтүегезчә, монда менә бу романда язылган гаепләүләрдә берниндидән нигез юк, әйме аңлавымча. Менә Нәхи Исәнбәтне гаепләргә берниндидән нигез юк, аңлавымча, әйме? Аңламадым, нәрсәгә нигез юк. Менә әсәрдә Нәхи Исәнбәтне Ринат Мөхәммәдиев гаепли ява ягуда һәм әдәби бурлыкта. Нигез бармы моның өчен? Берәр нинди ул бит сүз. Аның фактлары бармы? Чыганак. Юкны бит исбатлап булмый, барлыгына исбатлап була. Бар икән андый нәрсә булсын. Аларның бер генә документ бар. 37 елның ноябрь айында Ставский сорауы буенча Казанда хәлләр ничек тора дигән сүзгә җавап. Ул хат Ставский Горький урманда утырдан кеше Горький үлгәч. Ставскийның архивында 80-нче елларга хәтле яза. Ул бер кая да бармый. Бернинди КГБга керми һәм КГБга аның бер кирәге юк, чөнки анда уже отработанный материал. Уже утыртылган, утыртылган. Ул материалны әллә нинди диссертация язганда беренче мәртәбә архивта күрә Фаттахов, кем әле исме? Рифат. Вагапов белән шөгыльләнә торган. Рифат Фаттахов. Фаттахов Ринат Хариска әйтә, Ринат Харис Мәскәүгә командировкага җибәрә 2 кешене Казан утларыннан. Тегеләр бер кеше генә җитмәгән, икәү киләләр. Фамилияларын хәзер әйтә алмыйм, өйдә бар ул фамилияларын. Ул кешеләр хатны күчерәләр. Бик точно түгел. Кайбер хаталар бар. В общем, хатны күчерәләр дә, монда Казанга Ринатка алып кайталар. Ул аны пока ход бирми бернинди дә. Менә Идегәй мәсьәләсе чыккач һәм үз фамилияларын без Идегәйне кайтардык дип йөри башлагач, Ринат Харис шантаж башлый. Бу хат белән. Или сез китегез, тыгылмагыз Идегәй эшенә. Я без бу хатны ходка җибәрәбез. Мине Верховный суд председателе Мавлятшин, значит, чакыртып әйтә. Менә шундый хат бар, заявлениегезне судтан кире алмасагыз, без ул хатны ходка җибәрәбез. Мин кайтып әтигә әйттем, әти менә шундый нәрсә әйттеләр. Әти әйтте, җибәрсеннәр. Жүләр булган, ул уйлаган нормальный кеше укып, күрә кайчан хат язылган һәм бу хат буенча кемне дә булса утыртып буламы, юкмы? Ялар җибәрә, Исәнбәтне урынына утыртып, Исәнбәтне пычратып бетереп, 1 миллионлык Казанда бер кеше табылмый. Ул хатны постфактум язылганын күрергә. КГБга түгел, Язучылар союзына председательнең сорауы буенча. То есть ул хатның бернинди дә нәтиҗәсе булмаган, аңламыйлар. Нинди нәтиҗәсе булсын? Архивта яткан анда бит
Жамал Валидин 30-нчы, 2. 31-нче, 32-нче Yıldan. елда аталар, 31-нчедә арестовать итәләр. Жамал Валиди ул хатта искә алынмый, минемчә. Алынса да ул күптән уж үлгән кеше була, ул хат язылганда. Әти яза фактларны, дөрес фактларны. Менә бу кешеләр Совет үзлегеннән караганда халык дошманнары булып чыктылар Совет өчен. Бер алынган кеше юк ул хат буенча. Һәм менә Гасырлар авазы журналында да чыкты бит. Гасырлар авазы журналында да чыкты. Мустафин нея. Әйе, шундый документ. Гайнетдиновның җитдигән буенча допрос кәгазьләре. Допрос ул дөрестер. Ул Гасырлар авазында түгел, ул Хабиковта. Ул Гасырлар авазы татарча. Әйе. Менә анда әйтелә бит инде, мәсәлән, Әти үз фикерен әйтә. Ул бит аны әйтми Сталинга каршы дип. Ул фикерен әйтә әдәбият өлкәсендә эшләгән эшләре турында кешеләрнең. менә мәсәлән анда билгеләүләр бар бит инде. Бу кеше СССР дигән. Не дигән? СССР дигән мәсәлән. СССР. Ну, кеше СССР булгач ул аны большевик дия алмый бит. Ул Галимҗан Ибрагимов кына гомер буе СССР булып 21-нче елны аны большевик булу күбрәк дивиденд китерә дип тә СССРлыктан чыгып большевик була, коммунистлар партиясенә күчә. Әти гомер буе СССРларга каршы иде. Әнә СССРларны мактарга кирәк, что ли? Кем СССРларны мактый? Бар эшләре кеше утыру дия иде СССРлар турында. СССРларга каршы тора иде. Менә хәзер аны кабердән чыгыгыз да асыгыз исәнбәтле СССРларга каршы булды дип. Нәрсә сезгә ошамый аның СССРга каршы булуы?